Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Тарифлар артты, әмма көнкүреш калдыкларын ташлау системасы җайланмады. Яңа елдан кергән кагыйдәләрнең нинди тискәре яклары бар? Чаллыда тукталыш исемнәре үзгәрә. Бу хакта шәһәр советы утырышында белдерделәр. 29-да 17 йортында подъезд уты тәүлек буена янып тора. Сәбәпләр нидә? Тариф арты тик шүп җыю системасы камилләшмәде. Шәһәр советы утырышында депутат Николай Атласов шулай дип белдерде. Яңа кагыйдәләр инде шәһәрдә җайга салынган системаны җимерә дигән фикердә ул. Исегезгә төшерәм, быелдан Россиядә шүп җыюның яңа системасы гамәлгә керде. Бердәм оператор һәм тарифлар билгеләнде. Теманы Рәйсән Ханова дәвам итә. Реформа шүпне полигонга ташуны киметеп, калдыкларны айырып җыюны җайга салырга тиеш иде. Тик киресенчә булып чыкты, ди депутат Николай Атласов. Бүгенге көндә куркыныч калдыкларны, төркемешле приборларны, лампаларны җыю буенча шәһәрдә яхшы гына эшләп килүче программа туктатылган. Чөнки бердәм оператор билгеләнгәч, бу эш өчен әлеге хезмәт белән шөгыльләнүчеләргә акча күчерелми башлады. Сейчас муниципальное предприятие в убыток своей деятельности вывозит их и складирует у себя, не имея средств на их транспортировку и дальнейшее обезвреживание, так как с 1 января деньги за мусор получает только региональный оператор, и оплачивать данный вид работ он не обязан. Также приостановлена закупка и установка новых контейнеров для раздельного сбора макулатуры, пластмасс, полимеров, металла. Чаллы һәм республиканың көнчыгыш өлеше өчен бердәм оператор Гринта компаниясе. Хәзер күп фатирлы йортларда бер кеше шүп өчен 71 сум 95 тиен түләргә тиеш була. Шәхси йортта яшәүчеләргә бу сумма 78 сум 5 тиенне тәшкил итә. Узган ел шәһәр өчен бу тариф 55 сум 60 тиен иде. Мэр Наил Мәхдиев шүп җыю калдыкларны утилләштерү мәсьәләсенең мөһим булуын билгеләп үтте. Реформа булган системаны юкка чыгарга тиеш түгел дигән фикердә ул. Мы так с региональным оператором не договаривались. Мы договаривались и на уровне руководства республики, что предприятия и малого бизнеса, работающих в сфере переработки, сортировки твердокоммунальных отходов, будут работать, вне зависимости, какой региональный оператор будет. Киләсе атнада региональ операторны шәһәр җитәкчелеге белән очрашуга чакыру турында карарга килделәр. Бу законга туры китереп, булган системаны юкка чыгармый эшне оештыру өчен кирәк. Рәйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Спорт манеж тукталышы Чәчәкле бульвар дип аталачак. Студентлар урамы тукталышы исеменнән урам сүзе төшереп калдырыла. Ә менә Меләгәс аръягында аэродром тукталышы барлыкка килә. Ул Гостев урамында Эврика мәдәни үзәге янында урнашкан. Чаллыдагы берничә тукталыш һәм урам исемнәре үзгәртелә. Дәүләт советы депутаты Рафаэль Юнусов тагын берничә урамның исемен алыштыру тәкъдимен җиткерде. Стал Бабая так, Багана, если перевести на татарский язык, Багана урама, все вот Багана и урам. Дальше аркылы, поперечный такой. Вот едешь по М7, там написано аркылы, то есть поперек стоит. Ну, есть проезды, труба проезды, трубный проезд. Депутат фикеренчә, әлеге урам исемнәрен алыштыру кайбер кыенлыклар да китереп чыгарачак. Әйтик, паспортлардагы язулары башка документлар белән бәйле. Тик шулай да бу эшне иртәме соңмы эшләргә кирәк ди ул. Тәкъдимне топонимия комиссиясе утырышында караячаклар. Татарстанда 500 автобус рөхсәтсез килеше һәр маршрутларда пассажирлар ташы, аларның еллык акча әйләнеше якынча миллиард сумны тәшкил итә. Бу акча казнага керми, шул сәбәпле рәсми ташучылар оттыра. Алар пассажирга сатылган һәр билеттан салым түли. Ялган заказлы маршрут автобусларның күпчелеге Чистай, Чабаксар, Йошкар-Ола, Чаллы һәм Әлмәт юнәлешендә йөри. Пассажирларны йөртүчеләр даими маршрут буенча йөрү хукукы алу өчен конкурс узарга һәм таныклык алырга тиеш. Күп кенә оешмалар салым түләүдән һәм куркынычсызлык таләпләрен үтәүдән качу өчен рәсми төстә эш итми. Рәсми булмаган йөртүләр дәүләт бюджетына зыян китерүдән тыш, пассажирлар гомерендә куркыныч астына куя. Подъездда ут тәүлек буена янып тора, ничек сүндерергә белмибез дип зарлана 29-да 17 йортында яшәүчеләр. Шәһәрдәшләр мондый уңайлык өчен квитанциядә зур сумма булыр дип борчыла. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Беренче катта лампалар тәүлек буена янган, моңа кадәр алар хәрәкәт булган очракта гына кабынган. Мондый уңайлык өчен күп түләргә туры килер дип борчыла биредә яшәүчеләр. Ул бит инде безнең дибез, теге мәксәде бит. Налог ничек әйтә ала бит. Шуның өчен экономия белән эшләргә кирәк. Менә монда җана кайсы берсе җана. Әйтәр сайын карыйсың. Берсе җана бер җанмый, андый да бар. Иҗтимагый җирле үзидарә рәисе проблема хакында белгәч электрик чакыртты.
Мұны берде яшәүчеләргә беренче көнне үк эшләргә кирәк иде ди ул. Лампаның датчигы янган, шуңа күрә лампа хәрәкәтләргә игътибар итмәгән. Әмма ут өчен күп түләргә кирәкмәячәк. Хәзер идарә итүче оешмада электр энергиясе өчен чыгымнарны киметү өстендә эшлиләр. Светодиодные светильники устанавливаются экономичные, 6 ватт всего. Вот И эти. они включаются, выключаются. Сейчас пока 60 ватт идут. Но мы сразу не можем все заменить. Нам дают вот что сейчас менять. Мы меняем, по 6 ватт ставим. Они тоже включаются, выключаются. Белгечләр мондай очраклар килеп туса, идарә итүче оешмада заявка калдырырга куша. Коммуналчылар проблеманы шул ук көндә шишәргә вәгъдә итә. Гүзәл Габдуллина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бүген кич иртәгә 25 гыйнварда иртән һәм төнлә Татарстанда урыны белән буран көтелә. Юлларда кар көртләре хасил булырга мөмкин. Бу турыда Татарстанның гидрометеорология үзәге хәбәр итте. Буран вакытында күз күреме 1 километрга кадәр кимүе ихтимал. Көньяктан искән җил тизлеге секундына 17 метрга кадәр җитәчәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03. 26 и 27 января в торговом центре «Арзан» обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт.